Xeyirli kun. Biz vasiyetname kilesi buğunlarga әйтер сөз дип аталган матбугат конференциясына җыелдык. Мин үзебезнең спикерларны атап китәм. Хәйруллин Рөстәм хәзрәт Минхайдар улы, гаилә мәчете имам хатибы, жюри рәисе, Рябченко Венера Мансур кызы, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты гражданлык хәлләре актларын теркәү идарәсенең хокукый оештыру һәм кадрлар эшләре бүлеге әйдәп баручы белгече, Шафиков Илдар Фәрит улы, Татарстан Республикасы Дәүләт архивы җитәкчесенең фәнни тикшеренүләр һәм документларны бастыру буенча урынбасары һәм Шаһимәрдәнова Сирина Исмәгыйль кызы, конкурсның оештыру комитеты рәисе. Рөстәм хәзрәт, беренче сорауны сезгә биргәндә, васиятнамә менә бу багышланган бәйгенең асылын аңлатып китсәгез иде һәм нәрсә ул менә васиятнамә дин ягыннан караганда? Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala şu kelgen yana yıllarını hayırlı, onaşlı, bereketli yıllardan kılsın. Hem şu vasiyetnamega koytkanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis şeriflerinde eyte birgizde yuklarga yatmasan illa meger şu vasiyetnamani yazıp koysan diye, kaldırsın diye. Hem bizde elbette Tatar halkımızda onlar iki türlü vasiyetname digeş biz nişektir mena hazırga bugun kişiler ezrek korkup kitemiz vasiyetname yani ularga hazırlanasın degen ma'nadakiler velakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nerede sizde ölüm turunda anlatmaz çünkü şen cemaat mena hazırga onu zaks kübrek aytırdır hazırga vakitte qarasak şu yaşlar da kite alalar da kite bir bizde bilmeybiz qoy zaman şu mizgil bizge de kelip jeter şuna göre ol vasiyetname elbette bulurga tiyiş hem bizde Tatar halkımızda ol iki türlü birse maddi yani ol nişek kimge nerse kaldıran maddi yağından şu akşalata kvartirlarımızmı, üylerimizmi, atlarımızmı, nerselerimiz hem ikincisi ol köbrek şu ruhi terbiye kızım mana edepli bol, kızım irine itaat it, kızım şolay bol, oğlum bulay bol deyip şu eyta turgan kileşek bunlarga eyta turgan sözlerimiz. Hem elbette ol maddi yağından ol ayrım mesele çünkü Kur'an-ı kitabında Allah Teala ana ayrım eyte küpme ilişler bulurga tiyiş kimge küpme qala kim küpme ala hem ol ayrım ana din bilgiçleri qarıylar ana qazılarımız qarıylar bu köbrek şu ruhi terbiye velakin ikisinde biz anlatmaska tiyişmiz. Rahmat. Venera Mansur'un sizde aytib kitsəgiz idi, менә бу васиятнамәләрнең гаиләләрне саклау ягыннан әһәмияте нәрсәдә һәм сез ни өчен ЗАГС идарәсе ни өчен бу бәйгедә катнашырга булды? Исәнмесез? Халкыбызның гореф гадәтләрен, татар телен саклап, әти-әнине хөрмәт итеп, туганнар белән бергә аралашып, гаиләдә бер-береңне сонлап, яклап яшәү киләчәк буыннар өчен мөһим васиятнамә дип уйлыйбыз. Илебездә барлык гаиләләр бәхетле булсын, иншалла, чөнки гаиләләр никадәр нык булса, дәүләтебез дә шул кадәр нык булыр. Амин. Бүгенге үткәрелгән чара яңа гаилә төзүчеләргә, яшь гаиләләргә бик мөһим булып тора дип уйлыйбыз. Ходай җиһанда һәр җан иясен парлы итеп яраткан. Яшәүнең мәгънәсе дә шунда. Парлы булыйк, тигезлектә, гаилә җылысында яшик. Бер-беребезгә игътибарлы һәм мәрхәмәтле булыйк. Рәхмәт. Илдар Фәритович, сездән сорыйсы килгән иде, менә татар дөньясында васиятнамәләрнең урыны нинди билгеле, тарихта билгеле васиятнамәләр бар? Шул хакта әйтеп китсәгез иде. Исәнмесез дуслар, минем менә күрсәтәсе берем бар. Карап күрсәтсәк, менә сезнең алдыгызда бер васиятнамә, аның менә шундый бер үрнәге инде. Бу бик мәшһүр кеше дип әйтеп тә булмый. Губейдә дигән бер ханым вафат булган. Һәм инде аннан калган васиятнамә. Васиятнамәнең урысча гадәтчә духовный завещание дип аталган ул. Аның асылында дип әйтик инде берничә
бик кирәкле факт тора дип әйтик инде. Беренчедән ул гадәтчә дип инде. Суд аркылы рәсмиләштерелә. Һәм инде менә монда өстә ни дип язылган как раз его императорское величество окружной суд дип язылган, Казанский окружной суд дип язылган. Һәм инде анда булырга тиеш вәкил дигән бер кеше билгеләнергә тиеш, бу душеприказчик була инде урысча. Һәм инде кешенең үз акылында булуының бер шаһиде булырга тиеш. Һәм инде бу фактлар булгач, бу васыятнамә Российской империя законнарына да туры килә, һәм шариғат законнарына да туры килә. Һәм инде гадәтчә инде бөтенләй бер язылган. Хәтта инде дәфн кылынганда ярлыларга нәрсәне өлешергә, шәкертләргә өлеш чыгарыла, Коръән укучыларга өлеш чыгарыла, жуучыларга, кабер казучыларга барысына да шушы әйберләрне күрсәтеп чыгарга тырышканнар. Икенче бер үрнәк күрсәтәм хәзер. Монысы инде бу икенче очрак дип әйтергә кирәк. Монысында кеше, димәк инде менә бу Шаһабаддин хәзрәт Мәрҗани, мәшһүр галимебез, ул васыятнамәсе сөйләп киткән һәм аның өстенә фарайз кылынган. Димәк, аның милкесе шариғат кануннары буенча бүленгән. Менә бу бүлү эшен алып барган Галимҗан Баруди һәм аның менә икенче битендә үзенең шәхси мөхәре дә бар аны, һәм үзе кулда куйган ул шушыны эш иткәч. Димәк инде Шиһаб хәзрәт вафатыннан соң аның углы Борһанетдин мөрәҗәгать иткән Галимҗан Барудига шушы эшне башкарыр өчен. Һәм инде шуның нәтиҗәсендә шушы менә документны ул җибәргән мөфтияткә, һәм инде менә ахыргы бите ул аның рус теленә тәрҗемәсе. Һәм менә иң кызыгы инде минемчә дип әйтергә кирәк, менә шушы соңгысы 1906 елда Казан шәһәрендә вафат була Әхмәт бай Хусаинов. Мәшһүр адәм, күренекле сәүдәгәр, бик бай кеше үз заманда. Һәм аның васыятнамәсендә бер өлеше булган аның, һәргә әйтмәсә, спекулятивный һәм спорный. Ул зур вакыф калдырган. Вакыф ул, ничек дип әйтим инде, хәйриячелеккә калдырган милкеләр. Һәм шушы милкеләрнең бәясе 500 меңнек була. Һәм инде аның асылында шушы Хусейни мәдрәсәсе вә мәчеткә аны ничектер тоту һәм шушы мәдрәсәләрне, шәкертләрне, мөдәррис укытучыларны барысында тәэмин иттерү. Һәм инде менә сез күрсәгез, моның менә апостилләрне карасагыз, бу кыягазны Министерство внутренних дел да нитеп рәсмиләштергәннәр, хәтта министр внутренних дел ул замандагы үзе кул куйган дип әйтәләр. Менә моның азагы инде монда директор департаменты кул куйган. Менә шуның белән тәмам. Илдар Фәрдович, әйтеп китсәгез иде, менә васыятнамәне кайчанрак язган ул кешеләр менә яшь вакыттамы, әллә инде картайып өлкәнәйгәч язганнармы, гадәттә нинди күренеш менә күзәтелгән? Моны асат кына әйтеп булмый. Мәсәлән, әйтәм бит, Мәрҗани хәзрәт васыятнамәсе сахар сөйләгән. Ул алданрак карамаган микән, или аның инде васыятнамәсе туры килмәгәндер, бәлки үзенең карарларына уйлый алдыннан. Икенче яктан, ул андый да шактый була, чөнки мәсәлән, шул окружной суд фондларын актара башласаң, анда ул васыятнамаларга каршы исклар шактый чыга. Чөнки мәсәлән, кеше алдан төзеп куя да, мәсәлән, берәр сәүдәгәр. Аннан соң акчаны бурычка ала. Бу вафатыннан соң моның васыятнамәсендә бурычны кайтару дигән әйбер каралмаган. Инде аны Пәйгамбәрбез дә саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, ни дип, бурычлы кеше, үлгән кеше өстеннән мин ни кылмыйм дип. Үзегез кылыгыз. Һәм инде шуннан гадәтчә бу кешеләр инде аларга әҗәт биргән кешеләр, шушыларның варисларыннан, шул кешенең, шул мәрхүм кешенең варисларыннан өстеннән иск биреп, суд биреп гадәтчә җиңгәннәр. Шуңа күрә монда асат кына әйтеп булмый. Ни заман язганнар, һәм инде әзер булганнар микән алар үләргә дип. Гадәтчә әзер булмыйсың инде үлгәндә. Һәм бер төгәллек кертеп китсәгез иде, монда башлыча матди чыгым теге бүләкләүләр, матди мирасны калдыру турында сүз барамы, әллә бу рухи мираста бармы, менә сез күрсәткән? Алар бик тыгыз бәйле була гадәтчә. Чөнки, мәсәлән, үлгән кеше рухына
кыланган, mesela namazlardагы Kur'anlardагы, олар барысы да кирип ките, олар айрым пункт белән чыгарыла. Mesela talabәгә Kur'an уку өчен фәлән акча чыгарга дип язып китә ул. Демәк, шәкертләргә минем өстән Kur'an ушу өчен акча чыгаралар. Менә бу ничек була? Матди буламы, әллә рухи буламы? Акча чыгаралган бит инде бер яктан. Икенче яктан бит инде бу теге дөньядагы әҗер саваплар өчен язылган әйбер. Икенче яктан, мәсәлән, шул ук вакыф чыгару. Менә мәсәлән, Әхмәт бай Хусайновның бу вакыфлары, аның өстеннән 12 кеше вәлиләр чыгарыла. Һәм инде зур мутавалият, димәк, попечительский фонд була инде хәзерге сүз белән әйткәндә, оештырыла. Менә бу бер яктан бит инде, хәйриячелек дип инде Әхмәт бай бер яктан үзенең туртыгы киләчәк тормыш турында уйлаган, икенче яктан милләте өчен бик тырышкан. Инде булай карасаң 500 меңлек вакыф калдырылган, һәм инде никадәр кешене үзенең вафатыннан соң да тәэмин итәргә дип шундый бер әмер калдырган. Менә асат кына әйтеп булмый бу. Күбрәкме бу рухи әйберме, әллә күбрәк матди әйберме дип. Барыбер бер тегеләү мөмкин булса, менә бу ярты миллион сум ул ниндидер бүтән без күзаллар өчен берәр чагыштыру китерә алмыйсызмы? Менә ат 40 сум дип торалар инде ул заманда. Менә күпме ат атылып була инде. Рәхмәт. Конкурсның оештыру комитеты рәисе Сирина ханымның шулай ук бер кызыклы васыятнамасы бар. Siz de әйтеп китсәгез иде, сезнең васыятнамагыз белән таныштырып китсәгез иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Васыятнама турында бүген сөйләшәбез. Без менә гаилә мәчете ярдәме белән Рөстәм хәзрәт Хәйруллин ярдәме белән, аның ярдәмчеләре белән гаилә мәчетендә васыятнама турында бәйге үткәрергә карар кылдык. Бу васыятнама үткәрүне бик кирәкле дип саныйбыз. Бәйгенең максаты менә тарихта татар милләтенең урынын билгеләү. Һәр мөселман кешесе үз акылында, үз зиһенендә булган чорда üstüne namus итеп, бурыч итеп алып, шушы васыятнаманы язып калдырырга тиеш. Менә мин шуны гына әйтәсем килә, менә мин сезгә күрсәтәм, монда инде бу безнең әтиебез, мин үзем Башкортстаннан, әтием дә шунда инде, үзе 82-дә 75-нче елны вафат булды. Вафат булганчы bir 70-нче елларга чаклы bir 69-нчы елдамы, 70-нче елдамы безне чакырып, шушы васыятнаманы әтиебез язган, шушы васыятнаманы безгә укып күрсәтте әтиебез. Ул 70-нче елларда әле без үзебездә әле яшәрәк димәсәк, бик әле бу васыятнаманы укып, әле без дә аңлап җиткермәгәнбез аны дип әйтәсем килә. Менә хәзер инде бераз менә үзебез шушы көнгә килеп җиткәчтен васыятнаманың кадерен бик беләбез хәзер. Бу безнең өстәлебездә тора. Безнең балаларыбыз, рукларыбыз, бөтенесе дә шушыны укыйлар, карыйлар. Исмагыйль бабай язган дип шушы бу васыятта әтинең ул заманда ул бу васыятны рухи телдә язган. Коръан сүзләре белән язган. Безне тәрбияләү хакында. Без балаларыбызны тәрбияләргә, без үзебез шушы рухта тәрбияләнергә. Шуңа күрә аның васыятендә теге мал бүлү турында бер сүздә юк дип әйтәсем килә. Ул заманда, без яшәгән заманда, ул заманында малы да булмаган аны бүләрлек. Ул аның турында может быть уйламагандыр да. Менә дөресе, ул рухи яктан да булырга тиеш. Матди яктан да бу васыятка барсы да кирергә тиеш. Менә хәзерге заманда бик күп күрәбез шундый ниләр, әтиләре, әниләре үлеп китсә, балалары мал бүлеп җырлыйлар бөтенесе дә. Белмиләр, нәрсә калган, нәрсә берсенә тияме, икенчесенә тияме. Шуңа күрә балалар арасында бер нинди дә низак булмасын өчен, алар арасында бер нинди дә әрләшү, талашу булмасын өчен, шушы васыятка, шушы эшне дә калдырырга кирәк. Бүтән булган малың булса, ул малны бүлеп, һәр берсенә күрсәтеп калдырырга кирәк. Безнең әти булай гына дигән менә мәрхүм. Балалар, минем дәфтәрләрем, китапларым бар. Siz аларны тәсә җиргә ташламагыз, үзегез белән саклагыз.
балаларга калдырыгыз дигән. Менә без шуның белән генә хәзер яшибез. Безгә бу бик зур насихат. Беләсезме, шушыны менә мин үземне әйтәм иде. Менә үзем балаларым да укый. Көндә укып чыгам мин аны. Көндә укып чыгам мин аны. Бүтән балаларга да, бүтән туганнарыбызга да кирәк. Мин аны һәр вакыт хәзер менә күпләп ксерит итеп алам да, менә Коръән ашларына җырыйбыз, абыстайларга, яшьләргә бөтенесенә дә өләшәм. Мустай, монда менә образецларны алыгыз, әнә Ибн хәзрәт ярдәм итсәгез. Рәхмәт әйтәләр, бик зур рәхмәт, бик зур эш эшләгәнсез диләр. Шуңа күрә шушы конкурсны үткәреп, Аллаһы бирсә, без дә менә шушы әзрәк кешеләрне урыннарына кузгатып дип, аларга әзрәк уй биреп, аң биреп, шушы васиятнамәне язарга кирәклеген аңлатырга телибез. Менә эшебез, максатыбыз шул. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт сезнең сорауларыгызга күчик. Рәхим итте. Минем соравым Сидина ханымга, нәрсәң әтегез васыятнамә язып калдырган, үзегез әле ул эш турында уйламадыгызмы? Әлегә язмадыгызмы? Уйланасызмы моның турында? Үзем язdım дип әйтеп була инде. Мин әтидән дә матуррак, дөресрәк итеп бу нине яза алмыйм дип уйладым. Мин аның теге основной дип әйтегән. Хәзер бит инде сүзләрне урысчарак кыстырабыз. Несен шушы нине алып, мин аны язып куйдым. Үземнең балаларга кирәкле сүзләремне иң азагына язып куйдым. Аннан соң мин әтием турында китап яздым. Әти безнең 5 ел сугышны үткәргән. Шушы сугышта үзенең белән блокнот язып кайткан. Беренче көннән соңгы көнгә чаклы. Шушы турында мин китап яздым. Анда бүтән туганнары да, аның туганнары, безнең туганнарыбыз барсы да шушы китапның иң азагына анда бик күп әти безнең бик галим кеше булган. Бик күп насихатлары, вагазлары шунда, ул шигырьләр дә язган. Үземнең китапның азагында мин язып куйдым. Балалар, бу сезгә минем васиятым дип язып куйдым. Үземнең бүтән кирәк Имам да булды ул. Теләкләремне, дугаларымны яздым да китапның иң азагында шулай дип язып куйдым. Рөстәм хәзрәт, минем соравым сезгә иде, Болгар радиосы Әлфисә Шәрәфиева. Менә бу бәйге 26 декабрьдә башланган узган ел бүгенге көндә конкурска эшләр киләме һәм кайлардан килә? Ниндирәк эшләр килә? Рәхмәт. Әйе, Алла теләсә, разый булсан, эшләр килә башлады. Алланың рәхмәте белән, чөнки 26 январьда без бүләкләргә тиешбез. Һәм бу карасак, әле чит илләрдә дә йөргәндә, интернетларда да караганда, ул дөньяда беренчедер инде шундый конкурс, чөнки бу гореф гадәтебезне, дин талабына күтәрергә васиятнамәле булыйк дип, чөнки менә күрсәттеләр безгә архив хезмәткәрләре, шушы шин булган иде. Эшләр килә башлады, Аллага шөкер, теге язма рәвештә интернет аша да җибәрәләр, Алла теләп кабуллардан кылсын, унышларын бирсен һәм шин теләк, максат нәрсәдә без гаилә мәчете булгач, шушы гаилә әһәмиятен күтәреп, гаилә хикмәтләрен өйрәтеп һәм менә шушы минемчә, менә бу васиятнамә, шәҗәрә бөтенесе бергә ул безнең тамырларын ныгытып һәм киләчәктә менә һәрбер гаилә күп балалы, бәхетле, тулы гаилә булып тырсыннар иде, чөнки шунда менә кемнәр катнашыр, шул сүзләрендә кертсеннәр, кызым кияүгә чыктың икән, нинди кияү булса да сабыр ит, яшә, балаларны тап, куркма, Алла Тәала аларны ашата. Чөнки менә хәзер бит нинди сораулар киләләр, никахларын укыгач, дуга кылганда, я Раббым, бу яшьләргә күбрәк итеп балаларын бир дип, әти, әни басып, хәзрәт күп дип сорамагыз, 1-2 җитә ди. 1-2 җитә ди. Һәм менә шундый безнең ничектер без күбрәк материалистик кешеләргә әйләндек, онытабыз Алла Тәала хәл итүче, Алла Тәала бирүче, ризыгын да, һәр нәрсәсе, хәтта шул ук менә пенсияларда хәзер бит гауга күтәргәннәр, күп сөйлиләр, шуны да хәл итүче кем? Алла Тәала. Кем күңелгә салган? Алла Тәала салган. Шуңа күрә һәр даими рәвештә без менә шушы дин эшен онытмыйк, ничек Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән иде, кеше бу дөньяда яшәгәндә ике канатлы кош шикелле булсын.
Берсе бу дөнья, бу дөнья булсын. Вәләкин ахиратта ансыз булмый. Без әгәр дә үз балаларыбызга васиятен калдырмасак, малда турында уйлыйк, аны да язып калдырыйк. Вәләкин шул ук насихат сүзләрендә калдырыйк. Татулыкта, дуслыкта балаларыбыз яшәсен дип, менә Сирин абыстай әйтте бит, аны үзебез дә күрәбез, бик куркыныч. Кашан менә мәйтне юалыр, әле мәйт сонмады дип әйтик. Бабайлар юарга кергән, мин монда туганнарга әзрәк насихат сүзләрен әйтәм. Шунда бабай чыгып, анда ике кызы бар, ике кызы акырып җылыйлар. Әти кемгә безне калдырдың? Менә прям теге чәчләрен өзеп дип әйтик. Бабайлар чакыргач кирсәм, менә аякларда тырнаклар икенчегә әйләнеп киттеләр. Менә ике кызы анда җылап, акырып җылыйлар. Әтиләрендә менә хәтта тырнакларын кисүче дә булмады. Караучы да булмады. Шуңа күрә җәмәгать без әзрәк уйлыйк һәм бу киләчәк буынга әйтә торган сүзләребез бит, насихатларыбыз. Шул турында Алла Тәала иншалла кабул кылып ярдәмнәрен бирсен. Без муллалар, без менә монда чиновниклар да утыралар бит. Без бер-ике кешегә әйтсәк, сезнең аша аны миллионлаган кеше укый, карый, катнаша. Шуңа күрә шушы изге эштә ул менә ул бик авыр, теге стенага бәрелгән шикелле, теге беренче тапкыр уздыргач, сездән зур ярдәмне сорыйбыз. Булышыгыз һәм чын халкыбыз васиятнамәле булсын, васиятләрен язсыннар һәм шунда күбрәк әдәби, әхлаки һәм материаль, ягъни менә ничек әйттеләр, бу бит зур хәзрәтләр, Алла Тәала разый булсын, Хусайния мәдрәсәне салдырган һәм акчаларын калдырып шушы Хусайния мәдрәсәсе эшләсен дип тырышкан. Менә бездә дә шундый байлар булсын, кемнәр мәчетләрен, менә бик күп мәчетләр салынган, әти, әниләргә багышлап, менә аны тоталармы, юкмы? Менә шушы әти, әнигә багышладың икән, әзрәк васиятнамәгә дә керт, менә бу өлешкә мәчетне карагыз дип, мәчетне тотыгыз дип, шәкертләрне ашатыгыз дип, менә шушыларын да байларыбыз кертсен иде. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Исәнмесез, Татар информнан Рөстәм хәзрәтенә бу бәйгегә кабул ителгән эшләр арасында күбрәк васиятләр нинди эштәрәктә, дини эштәрәктәме, булар дини үгит насихат мәйле башка юнәлештәге эшләр дә бармы? Һәм менә бу җиңүчеләргә нинди бүләкләр бирү каралган? Алла Тәала разый булсын. Әлбәттә күбрәк килә торган эшләрдә шушы насихат форматында, чөнки нәрсәдән менә кемнәр васият барыбер шушы мирас турында китапларын ачып укысагыз, иң авыр дин, менә динебездә иң авыр ул шушы васияттер инде, шушы мирастыр. Чөнки Алла Тәала Коръән китабында бәйнә итеп әйткән, кемгә күпме нинди өлеш булырга тиеш. Мәсәлән, бер мисал итеп, берәр әби мәчеткә килә, мәсәлән, Рөстәм хәзрәт, менә мин үлгәч, менә шушы квартир мәчеткә калсын, сез анда менә шәкертләр торалармы, муллалар торалармы, сатасызмы, нишлисезме, ничек телисез, шулай кулланыгыз дип үзенчә әйтә, у язып куя, теге нотариально язып куямы, дин күзлегеннән бу дөрес булмый. Нәрсәдән, чөнки дин күзлегеннән Алла Тәала Коръән китабында нәрсәдә юк ди. Менә эштән бер өлешен генә сез чит кешегә калдырасыз. Эштән бер өлешен генә. Калганнары менә балалар, оныклар һәм Алла Тәала кемгә күпме бирелергә тиеш, аны бәйнә итеп аңлата. Һәм бик гаделле итеп, мәсәлән, теге дин душманнары кайбер чакта менә сез бит хатын-кызларны мыскыл итәсез дип әйтәләр. Һәм беренче караганда ул шулай булып чыга. Шул ук мираста, васиятнамәдә кыз бала мирасны алганда, малайга караганда икеләтә әзрәк ала. Малай икеләтә күбрәк ала. Гаделсезлек бит, ничек, нәрсә бу? Дип әйтүчеләр бик күп. Ләкин Алла Тәала бит аны аңлатып нишли, чөнки кыз бала кияүгә чыгачак ди. Һәм кыз баланы ире карарга тиеш ди. Ашатырга, киендерергә, укытырга бөтенесе ире карамаганда, һәм ул алган мирас ул аныкы. Ул гаиләнеке дип саналмый, ул менә шушы хатынныкы. Җигет үскәч өйләнә һәм гаиләне карарга тиеш була. Шуңа күрә анарга икеләтә күбрәк һәм бу мирасны ул шул гаилә акчасы дип саналыр.
Менә шуңа күрә шундый әйберләр бар, шуңа күрә матди ягыннан ул мәдрәсә шәкертләре, бәлки укымышлы хәзрәтләр, алар яза ала, без менә теге гади кеше, әле башлангыч гыйлемне ала торган кешеләр, алар шушы матди ягыннан әзрәк хаталы булырга мөмкин. Шуңа күрә без шунда да менә газета тараттылар сезгә, шунда нигезнәмә безнең 6-нчы битендә һәм гомумән без әйтәбез, менә язганда бәлки шушы конкурстан тыш менә үз балаларыбызга язып калдырабыз икән, аны менә иң якын булган мәчетләренә барып, шушы муллаларга күрсәтсеннәр, муллалар карап чыксын, дөресме, юкмы? Чөнки бәлки шушы менә шул ук җирләгән вакытта да булгалый, хәзрәт әнием әйтте, аны менә киендереп җирләргә, одеялга төреп җирләргә. Менә һәм васыятнамәне күтәреп менә улым шулай дип мине җирлә дип язылган. Малай бит изге ният белән әни сорады. Әни сорады бит. Аны бит ничек ул әнисенә юк дип әйтә ала? Һәм әнинең ахырга сүзе шул булган, ничек юк дип әйтә ала? Әлбәттә ул мулланың бугазына ябышкан. Хәзрәт, шулай җирлек. Хәзрәт, белә бит, дин ягыннан ярамый бу. Шуңа күрә менә шушы дингә каршы кергән, каршы булган, дин буенча дөрес булмаган сүзләр кергән икән, һәм алар кабул ителми дин күзлегеннән. Әйе, менә күрсәттеләр бит, анда Россия империясы да раслый, чөнки менә хәзер тәнәк шул ук дин таләбәсе бар, дин кануннары бар, шул ук Россия Федерацияның кануннары бар, Татарстанның безнең кануннары бар. Ул монда да дөрес булырга тиеш, монда да дөрес булырга тиеш. Менә шуңа күрә ул бик шундый щепетильный әйбер, һәм Аллаһ Тәала ярдәмнәрен бирсен. Бүләкләргә кайтканда, әлбәттә, бүләксез, Аллаһка шөкер, бер кешене җибәрмәдек. Нәрсә бирербез, әле әйтмибез, ләкин безнең яктан шушы грамоталар, дипломнар иң кимендә алар булыр, һәм шул ук вакытта ала бирсә, шушы бүләксез бер кешене дә җибәрмәбез дип өметләнәбез. Хәзрәт әйттегез, васиятнамә әле бу чынлап Татарстанда беренче дип әйтергә була мондай зур бәйге бит. Менә газетада васиятнамә турында нигезләмә чыккач, шундый кызык бер хәлнең мөхшахиты булырга туры килде. Бер кыз шуны укып чыкты да, 27-28 яшьләрдәге менә әби бу сиңа инде, сиңа дип бирде. Шуңа сорыйсым килә, бу васиятнамәне кеше ничә яшьтә язарга тиеш? Ул бик авыр сорау нәрсәдән, чөнки ул барыбер Расулыбыз әйтә, үлем турында онытмагыз. Менә без хәтта йокларга ятканда да аятел курсиләрен укып дуа кылабыз. Я Раббым, җанымны алсаң, анарга рәхимле, мәрхәмәтле бул, гафу кыл аны, калдырсаң, хәерле тормышларын бир дип. Менә аны шың, менә шул статистиканы ЗАГС китерә бит безгә ел сайын, һәм без аны күрәбез, онытабыз, ләкин менә көн сайын зиратка кергәч, зиратта шушы ташларга карагач, җәмәгать анда күбрәк әби ятмый шул. Күбрәк әби ятмый, күбрәк яшьләр ята. Күпме иртәрәк бәлки ул үзебезне дә теге кулда тотар өчен, нишләтер өчен, ул менә шул ук менә Исмаил хәзрәт, ул бит хәзрәт тә булган, совет чорында имам, нинди авыр вакытларында манараларын кисәләр, айларны төшерәләр. Ул шунда китапларын да саклап, менә сугыштан кайтып язмаларын да шигъри теге иске имлә белән язылган нәрсәләрен шуны үз балаларына калдыра алган бит җәмәгател муслимин. Шуңа күрә без дә ничә яшьтә булсак та аны язык, һәм бу иң беренче үзебезгә, әле балаларыбыз укыганчы без аны бит язганда фикерлибез. Шул ук кызым иреңә итәгать ит, улым хатынны рәнҗитмә, шунда ук үзебез дә уйлыйбыз, мин нинди ир? Мин нинди ир? Менә мәчетебездә гаилә дәресләрендә алып барабыз бит, шунда да шушы яшьләргә сорау бирәбез. Менә син ират буларак хатыныңа ахыргы тапкыр сәбәпсез берәр чәчәкме, шоколадкамы кашан бүләк иттең? Менә абыйлар сезгә дә сорау, миңа да сорау. Да без бит нәрсә 8 март все, бетте, туган көн. Бетте, шуңа күрә менә ул иң беренче әле балаларыбыз укыганчы, балаларыбызга аны укытканчы, әле бу бит без язабыз, фикерлибез, мин нинди, мин бит балаларыма мисал, мин бит нәрсә, шуңа күрә ул менә шул ук ничә 27-8 яшьлек кыз, ул анарга да кирәк, әбигә дә кирәк, монда ничә яшьтә язык дип
Belki аны яшькә карамыйча ул язылган булсын, ул гомер буе belki аны үзгәртеп, нишләтеп, менә монда да архив якларыннан әйтелгән иде бит. Мәсәлән, бурычлары булды, элек язган, анда кермәгән, сутлашалар, нишләтәләр. Аны сез дә шаһид бит, сезнең дә күпме язулар чыга, кашан балалар шушы әтинән, әнидән калган ине бүләләр авылда, һәм шул и аркасында ничә еллар аралашмыйлар да, сутлашалар да, менә шушы әйберләр булмасын өчен бәлки ул тагында бер сәбәп булыр иде. Рәхмәт. Сұрауым Рустам хәзрәткә. Кай вакыт әби яки бабай үлеп китә, һәм ул аны җирләгәннән соң гына балалары, аныклары табып бала мирасын бүлү турындагы васыятнамәсен булган хәл танышларым белән. Бу вакытта менә ул кеше васыятнамәне исән чагында ук таныштырып китәргә тиешме? Балаларны әйтергә тиешме? Соңыннан килешмәүчән ни чыкмасын. Монда менә ничек әйттеләр, ул хәзер дә шул ук канун бит җәмәт, бездә вакыт үзгәрми, теге без генә үзгәрәбез. Ул элек ничек булган иде, шушы рәсми рәвештә, ягъни элек мәсәлән анда мин белмим нинди структуралардан аны рәсмиләштерделәрдер инде шушы васыятнамәне империя вакытында. Хәзер ул бездә кая нотариуста инде без аны рәсмиләштерәбез. Belki шулай итеп хәерлерәк. Аның нотариусны да шунда катнашсын дип теләгән идек. Әле иншалла юлын тапмадык, табырбыз. Чөнки ул икенче елларны да ел саен да шуны уздырырга теләгебез бар. Шунда ук дин таләбәсе шәһидләр булырга тиеш. Кимендә шәһидләр булырга тиеш. Ягъни менә никах, долгка бирү, башка нәрсәләр һәр вакыт дин нәрсәдә шәһид булырга тиеш. İki şahit. Şəhidlər bulurğa tiyir. Şuna görə əgər də hətta ul oxuya almağan ikən, yəni onun in yaxın, in ışınaşlı kişilər, onlar əyə biz gördük, bunu ətiyigiz yazdı, babayıgız yazdı, əyə biz onlarga şəhid deyib əyitirlik bolsan idi. Görün сұрау. Аны мәгънә түгел, дөрес түгел дигән мәгънә түгел, ә менә бу йорт фәләнгә дигәндә килешмиләр. Ник ул шулай дип. Исән чыгын, менә дин ничек әйтә? Biz үлгәч, безнең мөлкәт калды. Шушы мөлкәттән эштән бер өлешен генә мин васыятнамәдә кемгәдер калдырам дип әйтә алам. Калганнары минем ихтиярым юк. Минем ихтиярым юк, Аллаһ Тәала әйтә. Шу хатлы кызыңа, шу хатлы улыңа үлгәч. Исән чагында бу минем мөлкәтем, аны белән нәрсә телим шуны эшлим. Шуңа күрә менә шушы васыятнамәдә исән чакта укылып, балалар мин шулай менә хәл иттем, булай иттем. Мәсәлән, әбиләр дә мәчеткә килә. Хәзрәт, мин менә квартирамны мине караган менә шушы внучкага калдырырга телим. Әйтәм, әби, син аны исән чагында хәл итеп бетерсәң хәерлерәк. Хәзрәт, мин куркам, мин переоформлять итсәм, мине куалар. Менә калдырам да калдырмыйм дигән шикелле. Бу әби үлгәч, анда талашып бетәләр. Шулай бит. Талашып бетәләр. Шуңа күрә менә аны шушы матди әйберләрне бәлки исән чагында укып, исән чагында хәл итеп бетерсәләр хәерлерәк, һәм укытып бирсәләр, шунда ук малайның соравы бар икән, әтисенең күзенә карап соравын бирсен. Үлгәч инде әлбәттә менә хәтта үзем дә әтине җирләү алдыннан менә ахыргы сүзләре дигән нәрсәләр иде. Без өч малай, абыйларым 20 яшькә миннән олырак, күземә карап куркам, теге талашырсыз дип. Дәмәти талашмабыз, ничек без абыйлар талашык дип. Шуңа күрә менә һәрбер әти әнинең иң куркыны шул, аны мөлкәтен бүлеп балалар аралашмыйлар, талашалар. Шуңа күрә исән чагында укытса, хәл итеп бетерсә, хәерлерәк әлбәттә. Сораулар без бармы? Рөстәм хәзрәт, безгә аңлатып бирдегез инде васыятнамәнең нәрсә икәнен, язылырга тиешлеген. Менә гомумән мәчетләрдә татар ирләренә дип әйтгәндә васыятнамә язарга өйрәтүгә багышланган вагазлар сөйләнмәс микән? Менә оешкан төстә. Бик яхшы булыр иде ул. Рәхмәт, бик яхшы сораулар. Алла Тәала разый булсын. Ул чын менә бу беренче адымыбыз бит. Беренче адым менә шушы әзрәк фаш итеп һәм халык
васиятнамә дигән сүзен дә оныткан бит, нәрсә ул дип сорыйлар. Менә шуны әзрәк фаш итеп, әлбәттә, Алла бирсә, бәлки менә без яңадан гаилә дәресләрен башлыйбыз, бәлки шунда менә аерым дәресләрен шунарга багышлап, менә хәссәтән гаилә мәчете турында дип әйтәбез. Шуны Алла бирсә, игътибарга алып, аны хәл итәргә тырышырбыз һәм чын менә ирләр өчен ул кирәк. Менә бүген Алла бирсә, шул 7нче яртыда гаилә дәресләрен башлагач, шунда да нәрсә сөйлим микән дип, бәлки менә шушыларын да кыстырып, әзрәк шул васиятнамә турында да вагазләрбез, Алла бирсә. Сорауларыңыз бармы? Рөстәм хәзрәт, бәлки бер ачыклык кертеп китерсез, менә сез әйттегез, 3тән 1-ен генә чит кешегә бирә ала дип. Мәсәлән, бит инде кешенең балалары булмаска мөмкин, ул чиракта варисчылары булмаска мөмкин. Аллаға шөкер, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръән китабында әйтә бит, кашан Расулullah саллаллаху алейхи ва саллям шушы ул гомерендә бер тапкыр хаҗ кылган һәм шушы хаҗда ул вида хутбасы дип әйтелә, ягъни саубулашу хутбасын укыган. Һәм шунда аяти кәримнәрне Аллаһ Тааля әйтә, "Әстәгъуду биллаһи, ал-яума акмалту лакум динакум." Бүген ди Аллаһ Тааля мин сезгә камил рәвештә динне калдырдым. Һәм менә без уйлый торган, фикерли торган, теге менә замана бит шундый, тагын нинди сәбәп таба торган, Аллаһ Тааля бәйнә әйтеп бөтен сорауларга җавап биргән. Шунда ук менә Коръән китабын ачсак, балалар юк икән. Аның аны кешеләре булырга мөмкин, башкалар булырга мөмкин. Анда бу һәрбер мәсьәлә аерым карала һәм ул шин Аллаһ Субханаһу ва Тааля ул үзе Әл-Гадил исемле, ягъни Гадилле Раббыбыз Алла 99 исемнәреннән һәм шуңа күрә Коръәндә гаделсезлек юк һәм шин беренче теге карасак нишләп кызга икеләтә әзрәк, малага икеләтә күбрәк, ләкин аның астында да гаделлек. Шуңа күрә хәтта туп-туры балалары булмаса да, кемнәр булмаса да ул бүленә һәм әлбәттә аерым мәсьәлә итеп карала, менә мәсәлән вакф мәсьәләсе шикелле, башка мәсьәләләр шикелле, гомумән теге бер кеше дә булмаса, әлбәттә ул мәсьәләләр дә карала. Рәхмәт. Илдар әфәнде, менә сез әйтеп киттегез бит, кеше васиятнамә язмаган очракта дип, бәлки шунда аңлатып китерсез, кеше васиятнамә язмаган очракта моны ничек каралган ул? Аны ике жол белән карарга булган. Беренчесе ул Россия империя законнары буенча. Микрофон якынрак килә. Россия империя законнары буенча, ягъни шариғат буенча. Ну, демәк инде безнең бабаларыбыз шариғатны Россия империя кануннарына каршы килмәгәнчә кадәр чаклаганнар. Демәк инде мәсәлән дә үлем хөкеме һәм башка җәзалар, алар инде Россия империя законнары буенча каралган. Инде менә мәсәлән васият кануннары, гаилә кануннары, алар гадәтчә шариғат кануннары буенча каралган. Һәм инде кеше васиятнамәсез үлгән булса, ул очракта аның варисларының үзара татулыклары булмаса, шулай итеп алар мөфтияткә гариза язып һәм мөфтидән, ягъни ахундтан инде, ягъни үзләренең муллаларыннан шариғат кануннары буенча бүленү сораганнар. Сез әйтегез, Шихаб Тимерҗанигә шулай эшләнгән дип, варислар арасында татулык булмаган дип аңларганмы моны? Ну, анысын әйтә алмыйм, чөнки анда истәлекләр калмаган. Һәм тагын бер әйбер сорыс килгән иде. Менә бу васиятнамәләр ул заманда ниндидер структураларда рәсмиләштергәнме, әллә кешенең үзе язган васиятнамәсе ул инде закон кебек кабул ителгәнме Россия империясында? Казанский окружной суд дигәнне учреждение аларны барысын да рәсмиләштергән. Менә кешенең васиятнамәсен Менә шул васиятнамә белән киләләр судка, суд аны карый һәм аның нәтиҗәсендә шунда ни чыгарам дисез. Официально заверенный дип әйтергә кирәк. Рәхмәт, сезнең сорауларыгыз бармы? Һәм Рөстәм хәзрәт, сездән шулай ук тагын сорыс килгән, менә дин ягыннан караганда, менә васиятнамә сез аны әйтеп киттегез, кеше яза һәм дингә ул каршы килә икән, кеше аны үтәми булып чыга. Бу очракта нишләргә кирәк? Әгәр дә васиятнамәдә, мәсәлән, язылган, улым, мин үлгәч, мине яндыр. Кремация. Дин күзлегеннән ул дөрес булмый һәм уллары, малайлары, кызлары әниләрен яндырмаса гынахы юк. Яндырса, әнигә дә гынах, балаларына да гынах.
шулай хәл ителә. Һәм шуңа күрә кайчан да ул күп шул мәсьәлә буенча күп сораулар белән киләләр. Әгәр дә дингә туры килми икән, шул ук вакытта конституцияны бозмый эшләтми, шунда инде дин истәлеген ала һәм шушы мәйеткә дин буенча җирләү хәерлерәк тә дип санала. Мәсәлән, васиятнамәдә әгәр дә язылган булса. Әйе. Микрофон. Тагын инде сәер васиятнамәләр бар нәрсәң практикадан чыгып. Аны сразу әйтеп булмый инде. Ну, кызык, ул беренче башладык бит менә сезне белән башладык, шуңа күрә карыйк һәм халкыбыз арасында шушы васиятнамә гылымы үссен иде һәм ясыннар булсын, анда күренер. Менә иң зур хата дип уйлыйм. Ул без теге устный форматында әйтәбез, ягъни тел белән генә әйтәбез дә, аннары балалар үзара миңа шулай дигән, сиңа булай әйткән, мин күбрәк карадым, мин менә шул абойларны ябыштырдым, син айга бер тапкыр килдең, мин атна саен килдем, елга бер дә килмәдең. Менә син хатırlыйсың бит, син анда чит илгә яшәргә киттең, вообще кайтмадың, и башлана. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, үзен әйтерсез. Әйе, диния нәзарәтебез, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh, безнең Татарстан зур мисал булып тора. Һәм шуңа күрә бездә казыйларыбыз менә шундый спорга ия булган мәсьәләләрен безнең казыят карый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларга ярдәмнәрен бирсен, уңышларын бирсен. Һәм шуң менә бу гаилә мәсьәләләре, мал-мөлкәт мәсьәләләре, иң авыр мәсьәләләр, Аллаһ Тааля хәйле нәтиҗәләр чыгарып хәл итәргә насыйп кылсын иде, я Раббам. Зур рәхмәт барыгызга да. Сезгә дә кунакларыбызга да бик зур рәхмәт. Сезгә олы рәхмәтләр. Анда безнең гәҗитләребез, календарь бу елга буш кул белән китмәгез, рәхим итегез. Календарлар китегез. Туганнарыгызга берсенә өләшегез.